Сәлем кызлар, малайлар. Бүген мен сезгә мактанчык тузганак турында әкият сөйләячәкмен. Ни өчен мактанчык дисезме? Әкиятне тыңлагач, барысын да белерсез. Уңайлы итеп утырыгыз, әкиятебезне башлыйбыз. Яшәгән ди бер тузганак. Аның аягы бик төз һәм бик озын булган ди. Башы шундый матур купшы икән, сырлы матур яфраклары җилпәзәдәй булып торалар икән. Тузганакның матурлыгына барысы да сокланалар икән. Көннәрдән бер көнне каз үләне бигрәк күркәм инде сезнең бүрегегез дип куйган. Тузганак үзенең матурлыгын үзе дә белә икән. Бу сүзләргә исе дә китмәгән, бер нәрсә дә дәшмәгән. Каз үләне аның купшы бүрегенә тагын бер тапкыр күтәрелеп караган да җиргә илгән. Гарлыгыннан елыслар килгән аның. Бигрәк инде сөйләшми дә. Якында гына үсеп утырган әрекмән дә үзенең олы яфракларын рәтли тузганакка сокланып карап торган. Әйе, бүрегегез бик килешле дигән калын тавышы белән. Карт әрекмәнне кем генә белми икән. Аның турында бик зирәк дигән фикер таралган һәм күпләр аны зурлыйлар икән. Һәм шуңа күрә тузганакта әрекмәннең сүзләрен игътибарсыз калдырырга батырчылык итмәгән. Әйе шул, бүрегем бик матур шул. Ансыз яши дә алмас идем мин, дип өстәгән ул. Бу сүзне ишеткәч, әрекмән елмаеп әйткән. Юкка кайгырасыз. Бүрексез яшәве авыр түгел ул. Менә башсыз яшәве кыенрак. Тузганакның хәтере калган моңа калды ул. Ләкин озын-озак сүз көрәштереп тормаган ул. Әйдә, лыгыртасын шунда дигәндә әрекмәннең сүзен санга сукмаган. Нәкъ шул чакта көчле җил күтәрелгән. Һәммә үлән куркудан күзен йомган. Бераздан керфекләрен ачып карасалар, ни күрсеннәр? Һавада җиңел парашютлар очып йөри. Тузганак ялан баш калган. Аның шәрә башы майлы кабартма төсле ялтырап тора. Баш тирәли ям-яшел сакаллар салынган икән. Тузганак үзенең бүрегеннән күтәрелгән парашютларга моңсуланып карап тора икән. Ләкин бу хәлнең ничек булганын, ничек бүрексез калганын аңларга башы җитми аның. Бик тә инде кызганыч булып калган тузганак. Каз үләне аңа берәр җылырак сүз әйтмәкче, кәефен күтәрмәкче булган. Ярар инде, моңсуланмагыз, без сезгә бөтен бүрек табырбыз дигән ул. Ләкин карт әрекмән генә бер сүздә дәшмәгән. Менә шулай, дусларым, тузганак хәленә кала күрмәгез. Мактану бер кайчан да яхшыга илтми. Бүгенгә мин сезнең белән саубуллашам.